Тапшыруның алдагы кытлау сәламен без Урта Терешка авылында туып үскән, бүгенге көндә Волгоград өлкәсендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Шамьянова Разыя Азам кызына юллыйбыз. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Күркәм гомер бәйрәме белән ихластан аны Урта Терешка авылында яшәүче кызы Руфия, тормыш иптәше Марат, оныклары Эльвира, Лилия гаиләләре белән, Реналь, оныкчалары Диана, Виктория һәм Рамазан котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Төмән һәм Саратов шәһәрләрендә яшәүче бала оныклары да бу теләкләргә бик теләп кушылалар. Киң күңеленә дөньяның барлык гүзәллеген сыйдырган, ачык йөзле, ярдәмчел, туган җанлы, сөекле әнкәебез һәм әбекәебез. Һәр вакыт гадел, тырыш һәм безгә якыннарыңа олы киңәшче дә, сердәшче дә булдың. Туган җанлыкка, яхшылыкка һәр чак синнән өйрәнәбез. Олыларны олы, кешеләрне кичәйтә беләсең. Һәр кемгә игътибарыңны, киңәшләреңне бирәсең. Пешергән ризыкларың телне йотарлык, һәм өстәлең һәр вакыт шул ризыклардан сыгылып тора. Ишегеңне атлап кергән һәр кешене якты йөзең белән каршы аласың, тәмле чәең белән сыйлыйсың. Безнең йөрәк түреннән чыккан изге теләкләребезне фәрештәләр дә хуплап торсыннар. Күңелең һәр чак шулай көр, җаның тыныч булсын. Гомеребезнең нуры, тормышыбызның таянычы, иң зур шатлыгыбыз, бәхетебез, горурлыгыбыз син. Еллар үткән сайын, күңел һаман да әле синең назыңа омтыла. Синең барлыгың, җылысын тоеп яшәү безгә көч бирә. Кадерле, газиз әниебез, сине олы гомер бәйрәмең белән чын күңелдән котлыйбыз. Киләчәктә дә исән сау булып, газиз балаларыңа, туганнарыңа терәк, ышаныч булып, тынычлыкта яшәргә насыйп кылсын. Рәхмәт әни сиңа, мең рәхмәт. Һәр чакта да булдың түземле. Җаның тыныч, күңелең аяз булды. Ходай олыласын үзеңне. Күз нурыңны бирдең безнең өчен. Йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап. Безнең өчен бәхет син булгач. Котлы булсын әни туган көнең. Матур булып атсын таңнарың. Рәхәт яшә, игелеге төшсен син үстергән һәрбер балаңның. Хөрмәтле Разыя Азамовна, туган көнегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Шатлыклы көнеңне әнигәм ничек бирим кайтарып, күңелең рәнҗетми нинди сүзләр әйтим, туя алмыйм сиңа сокланып. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диемен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым иемен. Кояштай йөзләрең, иң серле күзләрең, киткән чакта кала озатып. Төрле вакыт була, кайчак күңел тула, төшемә керәсең юлатып. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диемен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым иемен. Аяк очларыңа басып, гел яныма иртәләрен әнкәм киләсең. Гомерләр сүткәндә, ялгышып киткәндә, акыллы киңәшең бирәсең. Кочагыма алып, чын-чынлап яратып, әнием кадерлем диемен. Гомер биргән өчен, үстергәнең өчен, синең алда башым иемен.
Яш бик рәхәт озын булсын иде гомерең. Газаплар белмәсен, кайгылар күрмәсен, саф чишмәдәй изге күңелең.